Ассалаумағалейкум жамағат. Бүгін 25 ноябрь біз Мұң театр майданчығында Шөнкинәк менә монда бүгін Нурбек Батулла һәм аның командасы безнең өчен, тамашачылар өчен яңа бер спектакль, эксперименталь спектакль шундый әзерләп куйдылар бүген. Русча әйтмәшле предпоказ, алдан күрсәтү. Иртәгә, ягъни инде 26 ноябрьдә әлеге спектакльне сез һәммәгез дә күрә аласыз. Мин алдан ук әйтеп куям, сез бу спектакльне күрергә тиешсез. Сез бу спектакльдән нәрсә дә булса үзегезгә алырга тиешсез. Була берсә, шулай дип ышанып куям. Карыйбыз. İyi mertebeli, iyi hürmetli artist Joy. Ну, не поняли. Кому bir kişiye de идены Жора вообще Жора. Кстати, я когда вот жил в Питере, я привез из дома старые шторы. Они такие были желтые, как буддийская сарь. Так сразу уютно стало вообще. Потом, когда я уезжал оттуда, оставил шторы там, а теперь жалею. Вообще в Петербурге у меня впервые начали просыпаться вопросы к отцу, что ли, к миру. Мне показалось, они идеализируем ли себя, свою историю. А можно ли усилием воли заставить себя думать на родном языке? Birisi, hazır biz baramızda balet məktəbinə girib barıyız. İkincisi, siz daha bir yılda şu gimnaziyada okuyup durasın da, ondan sonra biz Tatar Türk liseyine girib barıyacağız. Emin biləydim, Tatar Türk liseyinde yigitlər bilen kızlar ayrım okuylar. Sen bana o fakti burada yaşamayın. Şuna kurayım, baletini söyledim. Песня про то, как мне не дали грант на спектакль, который я хотел поставить по пьесе своего отца. Хотел его порадовать, чтобы он вышел на поклон, чтобы все кричали «Автора, автора!», он бы вышел на поклон, он бы порадовался, ну как, сын поставил твою пьесу, это классно. Но мне, сука, не дали. Yok, олар бит ничектер җиңелрәк менә сиңа да. Үзеңә ни рольгә кермәсәң, менә син сөйлисең дә, әниең монда, әниең белән әңгәмәгә, әтиең монда, әтиең белән әңгәмәгә. Алар ничектер матуррак күренә түгел. Ятыбрак күренә түгел. Атаң кайда йөргәнен белә инде, әйме? Машалла.